Сез өйләнешергә җыенасызмы соң, дим, әйтәм, мин белмим. Ә син анардан сора, дим, әйтәм, ничек инде сорыйм мин анардан. Так, мин тәкъдим ясагач, син икеләнеп тордыңмы? Юк, икеләнеп тормадым. Үбәсең щечку в щечку и һәр һәр үпкән саен теге все губам теге ближе, ближе, ближе. Аннары соң теге бер кичне шалт итеп. Ничего себе вопросики. Кирәге бар и. Вообще бесючая тема для меня, кстати. Вот. У хейтерларга, наверное, не угодишь в любом случае. Мин вообще высокомерный кешеләрне яратмыйм. Син бит уверенный кеше. Исәнмесез, без бүген бик кызыклы тапшыруда. Тапшыруның исеме ничек? Сыраш, торгалаш, торгалау. Дөресме? Менә. Әйдәгез башлыйбыз. Менә безгә бирделәр. Кем беренче башлый? Берничә сорау. Давай син башлыйсың. Монда бездә сораулар. Без ул сорауларны белмибез, күргәнебез дә. Менә беренче тапкыр сезнең белән генә ишетәбез. Мин башлыйм, әйме? Аллага тапшырдык. Давай. Без танышканда мин нинди киемнән идем? Ой-ой-ой-ой. Честно хәтерләмим. Мин дә хәтерләмим аны. Наверное, берәр джинсыдыр инде точно. Без беренче тапкыр кая таныштык әле? Ресторанда име? А, ну бит анда без танышмадык, без анда беренче тапкыр күрештек, ну. Бер берегезне теге күреп. Таныштык бит ул, по-моему, таныш, танышасың, кайчан син уже сөйләшәсең, исемеңне сорыйсың, әйме? Студияда, значит, да? Әйе. Ага. По-моему, светлый берәр брюки идеме шунда, джинсымы? Мин не помню вообще, хәтерләмим вообще. Сине дә, үземне дә хәтерләмим. Ярар, кызык. Уже прикольно, кстати. Мине беренче тапкыр күргәч, башыңда туган уй. Мин сине беренче тапкыр күрдем, беләсеңме, Данир Сабировның концерты иде. Мин Филүс Кахиров һәм аның хатыны Эльмира белән концертка килдек. Без соңга калып килдек. Бөтенесе уже утыралар иде. И син күреп алдың Филүсне. Так. Нәрсәдер ерактан что-то там помахал, не помахал. И минем сиңа тоже күзем төште, потому что Филүс, мин бара идем. И, а, Филүс тотып бара иде, минем пакетына зур пакет, подарок там был Данирга, бүләк. А? Син аны Филүстән, типа, давай мин монда куеп торам дип алдың ул пакетны. А. Без синең артта утырдык. Второй ряд, не, Кызык. следующий. И менә шунда мин әйтәм, бигрәк ни күзләре матур бу кешенең дип карап куйдым. А син, кстати, шул вакытта мине белә идеңме, то, что вот шундый Марат Мухин дигән кеше ул? Мин недавно Заочно теге хотя бы Менә ничек булса шул, да. мин шул турыда уйладым. Недавно только вспомнил, мин сине беренче тапкыр күрдем. Адәм белән Хава тапшыруында. А. Син анда еще, ну, женатый был, семья, и син миңа анда ошамаган идең. Мин аны недавно исемә төшердем. Потому что там прическасы стрёмный иде. Прическасы дурацкий, именно исемә төшердем, әйтәм. Теге Вообще озын чәчле. ошамадың син миңа анда. Ну, анда просто, не знаю, бар иде шундый период, потому что күп кенә ир егетләр вот шундый озын чәч белән йөрделәр, особенно музыканты всякие. И мин сначала менә болай гына, болай гына теге калдыра башлаган идем, и аннары теге понравилось, и все длиннее, длиннее, И длиннее. мин аны бит инде оныткан. А вот тут вот я тебя вот как будто вот, белмим, беренче тапкыр күрдем, наяву же уж. Ну, мин тоже теге недавно гына теге шул фотоны бер күргән идем, теге озын чәч белән, мин әйтәм, ё-моё, субханалла, нәрсә инде бу? Менә вот, ответила мы мин сиңа. Ну, хәй, вакытлар үзгәрә бит. Әнвәр Нургалиевның в свое время тоже прическасы бик шәп иде. Аннары бит үзгәртте, теге помолодел, теге прям красавчик булган. Безнең Әнвәр Нургалиевсыз бер көн дә үтми. Гел искә алабыз. Юк, просто теге искә төште, аның теге шундый ниндидер теге челкасы бар иде, теге әллә нинди. Бу точно минем хатын булачак, тәкъдим ясыйм, дип карар кылган мизгелеңне искә төшер. Хәтерләмим дә. Бик юк, бик кызыклы чаклар иде ул. Без инде синең белән теге йөри башлаган идек. Уже берничә ай йөрдек име? Әйе. Аннары соң теге вакыт бара бит, инде бара. Аннары соң ниндидер теге уйлар барлыкка килә. Инде теге дальше нишләргә микән? Менә шул турында уйлый башлаган идем. Аннары соң син үзең дә сорау биргәнсең миңа. Бер кич утырган идем, теге смс килде синнән WhatsApp-ка. Син менә син безнең безне ничек күрәсең? Дальше. Хәтерлисеңме аны? Это WhatsApp-та түгел, я машинада утырганда мин синнән сорадым. Юк, син миңа сообщение язган идең. Юк, сообщение ул син миңа уже яздың аннары соң. Юк, син миңа язган сообщение, мин өйдә идем. Без машинада сөйләштек. Беләсеңме ник, мин аны хәтерлим. Мин ул вакытта психологка йөри идем. Психолог миннән сорый хәзер. Сез ди, миннән сорый. Ну, егетең бармы? Бар. Күпме очрашасыз? Мин әйтәм, 6-7 ай. Ул әйтә, сез өйләнешергә җыенасызмы соң ди. Мин әйтәм, мин белмим. Ә син анардан сора ди. Мин әйтәм, ничек инде сорыйм мин анардан өйләнешергә җыенамы ул миңа. Менә сорарга тиеш син ди. Вот просто менә утыр да сора ди бит инде. И мин э, помню ул көнне машинада утырдык та, мин синнән сорыйм, Марат, четко точно не помню инде, но смысл такой был, что какие у тебя планы, да, на будущее насчет меня, по отношению ко мне. А потом аннары соң син миңа уже смслар яздың. Мин өйдә утыра идем кич, и син миңа уже зур-зур смслар килә, шундый серьезный, серьезный. И вот, шулай булды. Ярар, шулай булсын. Дәвам итәбез. Мин сиңа беренче тапкыр ярата, яратам дигән мизгелне исеңә төшер. Менә не помню мин аны. Может быть, уйлап карасаң, искә төшәдер. Юк, давно бит инде ул было. Давно? А соңгы тапкыр? Соңгы тапкыр кайчан әйттең? Соңгы тапкырын да не помню. Ну, мин беләм син теге андый муси-пусиларны яратмыйсың. Әйе, мин просто почему андый әйберләрне не помню, мин андый сүзләргә миңа приятно, конечно же. Но это для меня не капец там теге вау, теге андый әйбер түгел инде. Мөһим түгел. Син әйткән аны, мин хәтерлим. Әйе, шулай. Ну, ну әйтәм бит теге. Әйткәлисең. Кайбер вакытта теге матур. Сирәк-мирәк булса да бит. Мин яратам. Так, әйдә. Мин сорыйм әйме. Мин кайсы өлкәдә остарак, бизнестамы, әллә блогер буларакмы? Син, по-моему, любой әйбергә тотынсаң, везде этот молодец. Лучший комплимент, рәхмәт. Рәхмәт. Хотя, мин теге син блогер булырсың дип вообще уйламаган идем. Чөнки теге хәтерлисеңме, синең Инстаграм, Инстаграм теге туйга кадәр Инстаграм җабык иде. Мин әйтәм, ник ачмыйсың? Ой, юк инде, кая инде там этот, у меня там для своих кына там берничә фото бар инде этот. Фото да юк ахырдан да мин вообще Теге артык сториста төшермәде ул. Аннары соң ничектер теге хоп-хоп-хоп бетте китте һәм менә популярный блогер каршыгызда. Подписывайтесь на канал, там ставьте лайки, аңладыгыз инде. Гүлия Валиахметова, кстати. Так, мин тәкъдим ясагач, син икеләнеп тордыңмы? Подожди, или син миннән сорадың? А, юк. Юк, син миннән. Икеләнеп тордыңмы? Юк, икеләнеп тормадым. Потому что миңа уже анда ничә яшь. Все было ясно. Уже, уже, как сказать, время не тратила бы на тебе, с тобой. Ну, наверное, барыбер теге берничә секунд теге, нишлим микән? Юк, на тот момент уже мин осознала, что я хочу за тебя замуж. Что я не то, что замуж, хотела бы с тобой семью. Урысча син мине гафу итегез, яме, вообще теге. Мин, кстати, хәтерлим шул көнне. Килгән идем, син ресницада, әйе? Кызык иде. Ну, не Без анда вообще прям целый Марат целый миңа тәкъдим ясады. Целый план разрабатывали. Мин ресницы ясатып ятам, нидә. Ну, студия, на ресницах лежу, әйме? Анда бит теге ятасың бер ничә сәгать, 2-3 сәгатьме? Әйе, күзләр бит инде. Закрытый глаза. Күзне ачам. Мастер әйтә, все, закончили, күзне ачам, монда Марат утыра. Дуслары анда, дөнья кеше, берничә кеше иде. Букет, 5-6 кеше. Шариклар. Шариклар, чәчәкләр. Представляете, шундый тәкъдим. Как вы тихо вообще зашли, шулай, әйме, мин сизмәдем дә, ишетмәдем дә, вообще бер нәрсә миңа шок булды, просто шок. Класс. Без тырыштык инде, особенно теге шариклар, алар теге кыштырык-пыштырык килә, теге тихо, тихо. Ашауга аена ничә сум акча тотабыз? Безме? Әйе. Ой, аны санаган юк, если честно. Мин дә санаган. Лучше, наверное, даже санамаска. Ой, белмим. Ана бит, анда бит теге бер барасың, барасың да аласың, нәрсә кирәк, аласың, андый әйбер юк теге, давай бүген. Бер барасың да түгел әле ул, доставка көн саен килә анда. Әйе. Килеп тора. Әйе. Минем кайсы гадәт синең ачуыңны чыгара? Синең кайсы гадәт? Әйе. Ачуны прям чыгара. Әйт әле давай, дөрес. Дөресен әйт. Белсеннәр, кстати. Элек бик каты ачуны чыгара иде, то, что син теге әкрен. Ну, син хәзер тизәйдең. Да. Син вообще пуля хәзер почти что. Молодец. Тырышабыз инде, тырышабыз. Молодец, молодец. Ну, синең кебек үткен булырга тырышам инде, конечно. Прости, я иногда мен чувствую, что перегибаю палку, теге тиз-тиз, ну, этот, нормальный ярар. Ярар. Больше андый нету, чтоб син меня... напрягал. Шул гынамыни? Ну, может быть, озак иттереп уйлап утырсаң, тагын берәр нәрсәсе бардыр. Теге Лепсның җыры бар бит, Лепс что-то. А я тебе не верю. Монда вакыт юк уйлап утырырга, озак-озак итеп. Яра, давай все. Дальше. Все. А, мин сорыйм, Син мине беренче тапкыр кайчан һәм кайда үптең? Э, по-моему... Сораулар сездә. Прикольно же, әйдә, вспоминаем. По-моему, машинада иде. Беренче тапкыр. Вообще. Потому что теге йөри башлаган бит теге прощаемся теге в щечку целуем теге пока-пока. И аннары соң теге ничектер теге үбәсе килә дә и теге уйлап йөрисең теге кайчан микән теге этот э, когда уже можно иртә түгел микән э, бүген микән э, үбим микән и теге үбәсең в щечку в щечку и һәр һәр үпкән саен теге все губам теге ближе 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 аннары соң теге бер кичне шалт итеп аннары соң ай теге Хәтерлисеңме юкмы? Шул машинада иде бугай. Хәтерлим. Давайте как будто помню. Да, да, да. Ну, хәтерләмим, да. Так, хәзер минеке ниме? Да. Минем кәеф юк. Тузынам. Мине ничек тынычландырырга? Частенько була инде синең поведение бит. Ну, булгалый инде, мин бит творческий кеше. Я не подхожу, мин сиңа тотынмыйм, тимим ахрысы, әйме? Мин хәтерлим, бер көн бер көнне кайткан идем, әйтәм, матур мигру, минем дзепер, әйтәм, эш бармый, җыр язылмый, теге монысы көтә, Әнвәр көтә, Тимай көтә, җыр э, көтә, җыр да юк, юк, мин әйтәм, вообще, мин әйтәм, психануть охота, уехать куда-нибудь на 3 дня. Гүлә әйтә, ярар, ял ит, бар диванга ят, ял ит. Юк, юк, мин, когда син шулай әйтәсең, мин синнән сорыйм, давай анда сине что вдохновляет, давай, может, поездка, может, что-то. Не помнишь, да? Хәтерлим, Сиңа шулай хәтерлим. предлагает итәм обычно иногда, сорыйм. Ну, ул Гөлия теге сразу Давай, типа, сделаем то, что э, сине төрле в себя вариантлар приведет. теге предлагать итә. Нишлибез? Э, Да. Э, нәрсә телисең, давай. Бер вкусняшка там әзерләп куям сиңа, пешереп куям. Бер җиргә барыйк микән, вообще, может, куда-нибудь уедем бер атнага. Да, отвлечься. Менә шулайрак инде. Все, әйме? Хәзер мин Да. сорыйм, да? Соңгы тапкыр мин сине ни өчен һәм ничек мактадым? Әйдәгез, вспоминаем. Кайчан булды, ничек кайчан мактадың, нәрсә өчен? Наверное, за какой-то поступок бер нәрсә. Кичә мин сине мактадым. Ресторанда мин әйтәм, вот, хорошо сидим, рәхмәт дип. А, да, Ну, кстати, да, кормил кичә, жену, мин әйе, әйтәм. кичә выходной, семейный день иде, теге урамга чыккан идек, теге паркта Әйе. әзрәк теге һава сулап йөргән идек, аннан соң ашыйсы килә, ресторанга кердек. Вот это мин әйтәм прогулка, накормил. Әй бит. Иртә белән чыккан идек, теге ашыйсы килә бит инде. Әйдә, бүген ресторанда ашыйбыз. Да. И пока, ничек дип әйтим теге, пока не наешься, теге настроение начар бит инде. Ашап алдык, аннан соң Гөлия, вот это прогулка, молодец, теге, рәхмәт. Ашап алдык. Син. Так, мин сорыйм я. Мин сиңа әйткән һәм мәңгегә йөрәгеңә уелып калган комплимент. Ай, минем хәтер юк бит инде. Мин, кстати, сиңа комплиментлар еш кына әйткән идем. Хәтереңә уелып калган прям. Да. Любой. Хотя бы хотя бы берне әйтсәң, ну, комплимент инде. Нинди сүзләр? Ну, син миңа часто әйтәсең комплимент. Әйе, нинди сүзләр? Шундый матур дигәнсеңдер инде, бит. Ашасаң тәмле дисең бит инде, бит. Әйе инде. Гел рәхмәт сиңа әйтәм, матурым дип эндәшәм. Әйе, әйе. Комплимент яра, комплимент, комплиментлар ясыйм. Например, әгәр теге матур итеп теге бизәнсәң, прям теге бер кая җыенганда мин әйтәм, ах, мин әйтәм, матурым син бүген, субханалла. Әйтәм бит. Әйтәсең, әйтәсең. Вот, все. Дальше идем, әйдә, перемотка. Соңгы тапкыр мин кайсы ризыкны тәмсез итеп пешердем һәм ул сиңа ошап бетмәде? Белмим, андый вакытлар вообще, по-моему, юк иде. Молодец. Вообще, хороший ответ. Туктале, подумаю. Юк, юк, син этот, э, вообще прям там итеп пешерәсең, молодец. Рәхмәт, рәхмәт. Так, мин хәзер име? Мин өйдә нәрсә эшләргә яратмыйм. Синме? Андый әйбер вообще, по-моему, юк. Ә? Юк, ахры, әйе. Даже когда стиралка достирается, где теге эшләр буенча утыра инде телефонда. Мотор, пожалуйста, разве. Юк, Марат өйдә булганда, әгәр стирал, стиральный машина юып бетерсә, Марат элә. Потому что аның буе да озын. Потому что теге вешалка анда длинный. Ә Марат өйдә булмаса, мин эләм, анда урындык куеп, менеп басып эләсең инде. Она, наверное, специально такую длинную поставила, чтобы... Юк инде ул бит. Аңладым мин аны, әйе. Давай дальше. Давай. Минем беренче мәхәббәтемнең исеме. Синекеме? Да. А, ничего себе вопросики. Кирәге бар и. Сейчас скажу. Погоняла рыжий и да имя. Марат. Рыжий вид. Или я путаю. То ли на А, то ли на И. Сказать Короче, нет? син хәтерләмисең, әйме? Блин, син әйткәнең, я не помню. Ну, яхшы. Вообще әйбәт. бесючая тема для меня, кстати. Вот. Давайте плюс там, пусть будет Ильдус какой-нибудь. Неважно, давай Илдус дальше. түгел, ярар, все. Син минем тышкы кыяфәтемдә һәм холкымда нәрсә нәрсә үзгәртер идең? Холкыңда? Внешка. Там же холкыңда, то, по-моему, что-то там кыяфәт. Холкым. Холкым это характер, әйме? Ха, ну шул. Ярар, шулай булсын. Ярар, шулай булсын. Характерыңда что бы изменило? Потом в комментариях там поправьте, яме, ты дөрес микән, юкмы? Ой, Аллам. Нормальный характер инде, әйдә, үзгәрт. Характерда тагы нәрсә? Внешность таймы? Тышкы кыяфәтемдә һәм холкымда. Тышкы кыяфәтеңдә бер нәрсә дә үзгәртмәс идем. Холкыңда. Конечно, красавчик. Да. Ай Аллам. Характер начальный. Юк инде, холкың нормальный. В общем, она меня любит нормально все. Нормально, нормально. А, кирелек, кирелегең бар инде менә. Кире инде. Да, бар инде, бар. Бар, бар. Бар, бар. Шуны Не әзрәк отрицаю. үзгәртсәң, идеальный кеше булыр идең. Имею право, кстати, Имеешь вообще. право, әйдә. Все, әйдә, Давай. перемотка. Интересный сорау. Ташла әле ул аранжировка эшеңне. Әйдә яңа крутой бизнес ачабыз дисәм, син? Бизнес ачабыз, но ташламыйм. Кстати, не знаю, я вот мин теге шул студиясез, музыкасыз вообще минем. Ә мин аны беләм, шуның өчен сиңа әйт, алай әйтмим дә. Ну, син әйт, кстати. Бер нәрсә ачабыз да и просто будем просто уже этот Әйтергә дә ярар. Эстрада будет больше страдать. Монда бит ташла әле ул аранжировка эшеңне именно. Юк, ташламыйм. Вот. Не дождетесь. Ярар. Минем кайсы сыйфатларыма сокланасың? Менә. Да, давай. Мин ашый вообще, кстати. Сыйфат, качество имя. Әйе. Это уж не внешность, наверное, имя. Это вообще... Внутренние, наверное, какие-то. Это любой әйбер, кстати, буларга может. Сокланасың. Менә кичә син минем аяк киемне чистартып куйдың. Да. Куйдың. Да. Сокланам. Заботливый. Бер. Давай до пяти считаем. Один. Не, давай пять күп да, өч. Давай хотя бы четыре. Дальше. Заботливый. Заботливый, әйе, тагын. Подскажи. В качество чего у нас еще входит? Авыр әйме әйтергә. Вообще авыр. Ай, Аллам. Заботливый. Давай хотя бы тагын берне. Миңа бит приятно будет. Давай, не жадный. Не... О, блин. Аллах шөкер. Еще что? Давай тагын берне инде. Вообще миңа ошап китте прям. Прям пульс даже успокоился теге. А то әзрәк теге кавышып булдырган идем. Давай подскажи инде. Үзем турындамы? Әйе. Вот ты как думаешь, какое у тебя хорошее качество? Мин, что кстати, прям вообще обалдеть? молодец. Менә можешь сказать свое хорошее качество? Можешь назвать, кстати? Сораганым юк синнән. Заботливый, ничек әле икенче булса булды? Не жадный. Не жадный. Послушный? Послушный, молодец. Исполнительный. Әй, исполнительный. Вообще же, мин вообще, вообще, кстати, мин молодец. И, субханалла. Давай син. Минем кыяфәтемдәге нинди үзгәрешләрне син кабул итә алмас идең? Аңладың? Минем кыяфәтемдәге нинди үзгәрешләрне син кабул итә алмас идең? Кыяфәтемдә ул теге Во внешне, внешности, да. чтобы не принял, Угу. Какие изменения? Все бы принял, әйме? уже принял все. Уже. Ага, все инде теге бер принимать кеш теге назад Да, дороги нет молодец. дигән сүз. Молодец, дөрес. Ташла ул бизнесларыңны. Мин синнән җырчы ясыйм. Дисәм, син Әгәр минем талант булса, может быть, җырлар идем, әйме? Может, юк. Җырчы таланты, ну ты же без таланта, ничек инде җырчы, әйме? Әйе инде теге бер җырчы буласың килсә, ул теге отдельно отдельный тормыш ул, аның белән яшәргә кирәк, аңа бик күп вакыт кирәк. Әйе, гастрольләр, ниләр, мин, наверное, аларга Я не бы, готова. я бы этого не вынес. Юк, кирәк түгел. Ты не вынес бы, да? Әйе. Ярар. Син мине соңгы тапкыр кайчан һәм кемгә карата көнләдең? Ревновал? Ага, интересно. вопрос. Кемгә? Син мине кому, кемгә А, и кайчан көнләдең? Так, андый хәл булдымы соң? Син көнләшмисең, әйме? Обычно юк инде. Молодец. Ә нигә көнләшмисең? Повод юк бит. Ярар. Повод бирмисең. Ә повод нинди ул повод була? Белмим. Ну, әгәр менә нәрсә син көнлә, көнләрең, если бы что вот, если бы что произошло? Ну, например, теге соңгы вакытта еш кына соң өйгә кайтсаң, например, син бит обычно өйдә теге сәгать 5-тә 6-да уже өйдә буласың. Например, минем белән теге ничектер теге аралашу Аңладым мин сине. Әзәзләп теге сөйләшә башласаң теге теге общение если пропадает. Такие серьезные изменения инде әйме в поведении. Әй инде. Аңладым, яра, молодец. Ну как у всех инде. Син көнләшмисең да, это бик этот рәхәт, хорошо. Әйбәт нәрсә ул. Да, так, все. Хейтерлар сине күбрәк ни өчен яратмый? Минем хейтерларым вообще S. Язалар, язалар. И, ну, барыбер булгалый. Ике айга берме? Бер айга бер даже, наверное, не пишут. Ну, менә берсе табыла. Бар Нәрсә дип яза ул миңа обычно? То, что мин высокомерный диләр, дигән дигәннәре булды. Хотя мин вообще не высокомерный, белмим, каналы әйтәләр бу сүзне. Әйме? Мин вообще высокомерный кешеләрне яратмыйм. Син бит э, уверенный кеше. А я? Э, уверенный кеше ул э, такой, как правило, теге самодостаточный. И и, наверное, теге со стороны шулай иттереп теге сизәдер. Ну, барыбер Когда человек уверен о чем-то говорит, рассказывает, ни в чем не сомневаясь, я не я думаю, эй, менә син инде вот уверенный. Хотя минем директ Минемчә шулайрак. Да, хотя ну, минем... Э, менә кырыйдан э, шулай иттереп сизелә, наверное. Ну, шулай булыр ярар, но бит минем 90% подписчиклар язалар, Галия, син шундый простой, менә безнеңчә, Менә шунысы әйбәт тә инде все. Сине яратабыз диләр. Поэтому белмим. Ул хейтерларга, наверное, не угодишь в любом случае. Не, никому не угодишь. Давай. Давай. Мин бизәнергә күпме вакыт сарыф итәм? Күпме вакыт? Да. Ну, обычно артык күп түгел инде, бер ничә? Белмим. Бер сәгатьтер инде. Какой бер сәгать инде? 15 минут диген. Ну, әгәр теге ванныйны алсаң, чәчне юасың, киптерәсең, аннары соң теге ничә әле теге полой, ничә әле теге. Если берәр Турайдан. Әй, әй, Әгәр кая барсак, чыксак инде теге подготовка серьезная, да. Ә болай һәр көнне инде тордың тиз Вот мин шул турында әйтәм бит. Әй, ярар, әй. Давай. Безнең гаиләдә кем хуҗа? Миннән сора, а, синнән сорыйм. Син миннән Мин синнән сорыйм. Бездә, по-моему, хуҗалар юк, әйме? Мы с тобой партнеры. Без икебез дә хуҗа. Да. Когда кто-то что-то задумает, без теге обсуждаем имя. Да. Шулай бит инде? Да. Бездә хуҗалар юк, на самом деле. Ну. Минем ачу чыга башлаганны син ничек аңлап аласың? Э, ничек аңлап алам? Ну, сизелә бит инде ул. Теге катырак әйтәсең, берәр начар сүз кыстырып әйтәсең, менә шул инде. И аңлыйсың, әйме? Аңлыйм. Аңлыйм, понимаю, что теге. Все. Надо этот пропускать. Теге ярты сүзләрне, чтобы э, себе настроение теге, чтобы нитмәскә. Чтобы всем было комфортно дигән сүз. Принято. Принято. Так, мин, мин, мин сиңа биргән иң кыйммәтле бүләк. Браслет. Ай, күрдем. Супер подарок. Рәхмәт. Все, так быстро, мне нравится. Мин Миңа бик сорыйм. ошый. Давай. Син аеруча авыр кабул иткән гайбәт нинди? Тяжело перенес какую сплетню? Ну, неправда, наверное уж. Ой, безнең шоу-бизнеста вообще это сплошь и рядом анда мин Ну, по отношению к тебе же. Сөйлиләр инде төрлесен, особенно теге, когда буш булган вакытларында теге өйләнмәгән. Вообще инде бер кешене бер-ике тапкыр яздырсаң, менә ул шуның белән Юк, бу бит йоклый. син аеруча авыр кабул иткән. Вот прям сиңа прям вот Ансы прям юк, было. юк. Не было? Мин теге өйрәндем уже то, что берәр кеше нәрсәдер сөйли, берәр берәрсе кая белән барсаң, теге просто на обед кына бер ресторанга барсаң, Все, сөйләр, менә шуның белән нитә ул. В общем, не знаю, мин привыкший инде андый әйбергә, поэтому мине не кабул итмисең. Мине не сломаешь. Шундый сорау. Э, соңгы тапкыр без ни өчен талаштык яки әйткәләштек? Ай, Аллам. Давай-ка, давай-ка. Соңгы тапкыр без кайчан әйткәләштек, талаштык? Әйе. Мин хәтерләмим вообще. Мин тоже хәтерләмим. Булгалый инде ул безнең синең белән. Иногда часто, иногда озак кына име э, спорлашын. Сузыла торган. Нет, я имею в виду то, что бывает, что вот часто-часто мелочь-мелочь, бывает, что большая длинная пауза. Э. Мин хәтерләмим. Син хәтерлисеңме? Юк, хәтерләмим. Бу нинди ни буласың безнең Безнең вообще безнең хәтерләмим, хәтерләмим. Безнең вообще память, кстати, әйбәт икебезнең. Чынлап. Бер гигабайт икебезгә память. Юк, мин хәтерләмим. Ярар, давай дальше киттек. Монда куябыз бу Мин сорыйм, Давай. Ни өчен без идеаль пар? Ни өчен? В смысле ни өчен? Без просто идеаль пар, потому что Ничек булды бу? Э, кызыклымы? Кызык булдымы, юкмы? Э, комментарийларыгызны языгыз. Э, бу булды Сораштыргалау, тапшыруы. С вами были Марат һәм Гулия. Все. Рәхмәт безнең белән булганыгыз өчен. Сау булыгыз, рәхмәт.